işte vaktsini yasatkan idim. Hazır iğrim kildi. Suluş alırga da vakitimiz yok. 7'de 30'da tutunamız biz. Birisi kiteyken ikincisi kileyli даже kучками. Бишер алчар киши менен да чиратта болуп алат. Республикада ковидка каршы вакцина ясатучылар саны арта. Күн сайын 15-20%ка. Инде киләсе атнадан вакцина ясатырга теләүчеләргә көтәргә дә туры килергә мөмкин дип фаразлый белгечләр. Запас вакцины недельный, он пополняется. Вакцина запасы bir атналык, ул тулылана, әмма көтүп торучылар исемлекләре дә булдырылырга мөмкин. Хастаханәгә беренче килүдә үк вакцина ясата алмавыгыз бар. Прививка салдыру пунктлары 150, аларның берсендә вакцина бар, икенчесендә булмаска мөмкин. Кайтаруга да вакыт китә. Бүгінгі республикада 560 меңнен артык кеше вакцина ясаткан. Узган тәүлектә ковидка каршы беренче дозаны 14234 кеше ала. Шәршәмбе белән чагыштырганда 2000гә күбрәк. К сожалению, мы не можем это связать с тем, что Кызганыч, әле кешеләр моны сәламәтлек өчен кирәк булуын аңламый да. Вакцинаны Мәскәүдә ресторанга кертмәсләр. Краснодар краена ялга барып булмас дип ясаталар. Халык барыбер аңлар дип уйлыйм. Вакцина бит ул үлем очрагыннан 100% саклый. Авыруның катлаулануына китерми. Пандемиядан чыгуның да төп юлы. Вирусның мутациясе тукталсын өчен вакцина ясату кирәк. Антитенчикләр барлыкка килсен өчен вакцинаны 2 дозада алырга кирәк. Моны белеп тә җитди карамаучылар бар. Вместе с тем есть люди, которые не пришли на вторую вакцинацию и Республикада 11 мең кеше вакцинаның икенче дозасын алмаган. Кирәк санамыймы, вакыт тапмыймы, циклны тулайым узарга кирәклеген искәртәсем килә. 2 вакцина гына ышанычлы иммунитет булдыру мөмкинлеге бирә. Бүген без икенчесен ясатучылар өчен дозаларны саклап торабыз бит. Республикада вакцина ясаткач авырган 14 кеше теркәлгән. Моңа да гаҗәпләнергә кирәкми ди табиблар. Прививка не является полной защитой. Прививка вирустан тулысынча сакламый, син авыру белән очрашка чирли башларга мөмкин. Бу иммунитетның җавабы, вакыт кирәк. Прививка бит скафандрда битлектә түгел, ул эчке саклану механизмы. Әник вакцина ясатканнарга да битлек киергә кушалар, чөнки антитенчикләрең булып, үзең чирләмәсәң дә башкаларга вирусны тарата аласың. Авыручылар арта соңгы атнада 14%-ка үсеш әле дәвам итәчәк дип фаразлыйлар. Чөнки авырмаучылар, вирусны кичереп тә инде иммунитеты беткәннәр, прививка ясатмаучылар күп, миграция да арта. Татарстанда өстәмә чикләүләр турында сүз бармый. Хәзер таләпләрне катгыйландырган төбәкләр үз вакытында булган чикләүләрне иртәрәк алган иде ди Любовь Авдонина. Республика ул чакта ашыкмады. Белгечләр вирусның катлаулана баруында таный, әз генә салкын тию билгеләре булса да, табиб чакыртырга кушалар. Хәл начараюын көтәргә кирәкми. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.